Hayırlı irteler tilep tapşırığına başlayız dostlar. Hem ekranlar olduna Eski Kolatka rayonu Eski Atlaş avılında gımır sürüşü hürmetli milletteşimiz Biktimirova Fayla Tagirovna'nı şakırıp alam. Bugün 13 aprel günü ol özünün matur 65 yaşlık jubileyli tuğan günün karşılığı. Антылмаслык гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны бала оныклары һәм барча туганнары да котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Бүген безнең өчен зур бәйрәм. Безнең иң яраткан, иң кадерле кешебез әниебезгә 65 яшь тула. Әлеге түгәрәк туган көнен ул бәхетле ана һәм бик ягымлы әбекәй булып каршылый. Мәрхүмә әтиебез Иршат белән тату һәм мәхәббәт тулы гаиләдә безне ике улларын тәрбияләп, чын кеше иттеләр. Бар яклап безгә үрнәк булып, гаиләнең нинди булырга тиеш икәнен күрсәттеләр. Без дә алардан үрнәк алып үз уябызны кырдык. Әниебезне сөендереп инде оныклар да бүләк иттек. Бик игелекле, ягымлы, ул соңгы тамчыга кадәр бөтен мәхәббәтен һәм кайгыртучанлыгын бирә белә. Ә оныкларын аеруча ярата һәм һәр ял көннәрен түземсезлек белән көтә. Без, балаларың һәм оныкчаларың, синең белән шиксез горурланабыз. Төп нигезебезнең гаилә учагын, йөрәк җылың белән яктыртып торуыңа шатланабыз. Һәр кемнең күңеленә юл таба белүеңнән үрнәк алабыз. Үзеңнең кылган гамәлләрең, яшәү рәвешең белән безгә хезмәт сөйшәнлек, тормыш зирәклеге, бары тик яхшылык кына кылу сыйфатларын сеңдердең. Кадерле әниебез, без сине туган көнең белән чын күңелдән котлыйбыз. Көннәрең шатлык белән үтсен, гомер юлларың озын булсын, кайгы-хәсрәт күрми, һаман шулай безгә терәк булып, балаларың һәм оныкларың белән бергә матур итеп яшиек. Төпле киңәшең, җылы сүзең, нурлы йөзең өчен рәхмәт. Рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Раббым, әле озак еллар синең шат елмаюлы йөзеңне күреп, бәхетле булып гомер кичерик. Син янәшәбездә булганда тормышыбыз тулы мәгънәле, һәр көнебез бәхет белән тулы. Әниебезгә 65 тула, якты бәйрәме бүген. Я Ходаем, һәр вакытта кояшлы булсын күгең. Әни дигән исемеңне бар яклап та акладың. Гомер буе туры юлдан кеше булып атладың. Бала оныкларың өчен кызганмыйсың җаныңны. Мулдан бүләк итәсең син аңа иркән азыңны. Рәхмәт сиңа, түбән генә башыбызны иябез. Синнән дә юк кадерлерәк безгә кеше диябез. Хөрмәтле Файла Тагировна, юбилейлы туган көнегез котлы булсын. Бәхетле булып алдада гомер кичерегез. Әлеге җыр сезнең өчен генә яңгырый. Шатлыкларың турган, ынтылы, борчуларың булган, җитәрлек. Шуңа бәйрәмнәреңне җибәргәнсең, кыйнак кына итеп үткәреп. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек инде онытыйм, я бер елмай авыр сулама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек инде онытыйм, я бер елмай авыр сулама. Каушап калган нурлы йөзләреңә, ак яулыгың бигрәк килешә. Борчылма әле син, былай да матур, гади күлмәк кигән килештә. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек инде онытыйм, я бер елмай авыр сулама. Әниемнең туган көне бүген,
Sevinçler bilen tabın tuldu, kuvanışlar kübrek Ananı da canımızga жылы Koyaş bulup yaşayani şulay Xonanda Әнемнің туған күні бүгін Ярар инде әні елама Unutmadan nişik инде unutayım Ya bir yılmay ağır sulama Әнемнің туған күні бүгін Ярар инде әні елama Unutmadan nişik инде unutayım Ya bir yılmay ağır sulama Unutmadan nişik инде unutayım Ya bir yılmay ağır sulama Файля Тагировнаны котлап туганнары да үз сәламнарын юллаганнар. Мәңге яшь булып торган Файля безгә дә тыймадык 65 яшь тулган икән. Ул безнең уникаль шәхес. Гомере буе аның күңеле шат. Әйтерсең, ул кешегә начар кәеф була да алмый төсле. Бер сүз белән әйткәндә, позитив йомгагы. Яраткан тормыш иптәше. Мәрхүмә Иршат белән алар гомердә дә тормышларына зарлана белмәделәр. Бар авырлыкларын гаиләләре эчендә яшереп, икәү бергә җиңделәр. Хәзер инде 2 уллары, 2 киленнәре дә оныклар бүләк итеп үз гаиләләре белән яшиләр. Аңа ихластан безгә күрсәткән хөрмәте өчен Аллаһ да хөрмәт күрсәтсен. Бәхете мул, саулыгы нык, иманы камил булсын. Шундый матур бәйрәм көнендә бездән теләк, саулык, сәламәтлек, күңел тынычлыгы, кайгы-хәсрәтсез көннәр, ак бәхетләр, балаларының, оныкларының күңел җылысын тоеп, игелекләрен күреп, бәхетле озын гомер телибез. Киләчәгең җыр кебек матур, кояш кебек якты булсын. Күңелләрдә бүген бәйрәм, юк сәбәп боегырга. Киресенчә, туды сәбәп бергәләп җыелырга, бергәләп күңел ачырга, җырлап, биеп алырга, онытып төссез хисләрне күңел ачып калырга. Бүген синең туган көнең, син дөньяга килгән көн. Матур язда бәйрәм ясап ничек туа белгәнсең? Туып та син гаиләбезгә бигрәк туры килгәнсең. Үз сеңлебез сыман якын кешедә җитешкәнсең. Котлы булсын, матур булсын синең гүзәл бәйрәмең. Кабул ит изге йөрәктән шушы теләк бәйләмен. Кадерле Файля Тагировна, якыннарыгыз гаиләләре белән бүләк итеп сезгә матур җыр юллыйлар. Кабул итеп алыгыз. Dünya bulgaç enikey barsı bular Biraz gına şitte tırabız Sina kaytkaş kına irkelenip Bişiktegi sabıy bulabız Bugün de biti enikey Biz yerimiz kanat taslarına sığınıp Şeyingine bir de sulanmasın Biz kaytırбыз birge jıyılıp Mürjelerden tağın tütün çığa Piş işinde temli beliştir Zor zor itip bizge kisip birdin Keşkenesi sinin eleştir Bugün de biti enikey Biz yerimiz kanat taslarına sığınıp
tapqanımı Günü tünü bizni kütesindir Yıkılamışa aşıp kopqanı Bugün de biti enikey bizi yürüyüz Bana taslarına sayanıp Şeyingine bir de suanımasın Biz qaytırбыз birge jayılıp Bugün de biti enikey bizi yürüyüz Bana taslarına sayanıp Şeyingine bir de suanımasın Biz qaytırбыз birge jayılıp Biz qaytırбыз birge jayılıp